اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мөхәммәд ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Барча мактау, хәмд, сәнәләр шушы галәмнәрнең хуҗасы, тәрбиячесе булган Аллаһ Субхану ва Тәгаләгә һәм түребездән чыккан салават шәрифләр дә шушы динебезне безгә алып килгән, Коръән хөкемнәрен өйрәтеп калдырган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм рухына, аның әһлел бәйтенә барып ирешсә, менә без сөекле пәйгамбәребезнең догаларын өйрәнүне дәвам итәбез. Бүген чираттагы безнең Муслим җыентыгында килә торган догасы. Абдулла Абдулла ибн Умар радиаллаһу анһу әйтә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ди, догаларында шушындый сүзләр белән Аллаһка мөрәҗәгать итә иде. Шуңа күрә безгә дә бу дога белән яптапма, карапма, Аллаһка ялварсак, безгә менә шушы нигъмәт, бездә булган нигъмәтләребезне саклап калыр өчен бу ярдәм итәр. Пәйгамбер саллаллаһу әйтә торган булган: Аллаһумма инни әгъузу бика мин зәвали ни'мәтик ва тәхәввили афиятик ва фуҗаати никмәтик ва җәмиә сәхатик. Нәрсә ди? Эй Аллаһ, эй Раббым, мин сиңа нигъмәтеңнең, син биргән нигъмәтеңнең юкка чыгуыннан һәм иминлегеңнең начарга үзгәрүеннән, газабыңның кинәт кенә төшүеннән һәм сине ачуландыручы бөтен нәрсәдән сиңа сыенам, ягъни саклау сорыйм. Нәрсә дигәнне аңлата бу хәл. Һәрбер сүзен инде өйрәнеп китербез. Иң башта Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә торган булган: Аллаһумма инни әгъузу бика мин зәвали ни'мәтик. И Раббым, ягъни сине саклау сорыйм, якласаң иде нигъмәтеңнең юкка чыгуын. Нәрсә ул нигъмәт? Менә бу тормышта адәм баласына бөтен кирәк әйбер ул нигъмәт дип атала. Менә безгә нәрсә кирәк бу дөньяда яшәр өчен? Сәламәтлек кирәкме? Кирәк. Акча кирәкме? Кирәк. Гаилә, балалар кирәкме? Кирәк. Ризык, су, һава, кием, иминлек, шулай бит, тынычлык, җылылык, бөтен безгә нәрсә кирәк, санап бетергесез. Һәм аны санап бетереп тә булмый. Чөнки Аллаһ Субхану тәгалә Коръәндә дә әйтә, Ва ин тәгудду ни'маталлаһи ла тухсуха ди. Нахл сүрәсенең 18 нче аятында әйтә, Сез ди Аллаһның нигъмәтләрен саный башласагыз, сез аны санап бетерә алмассыз ди. Һәм чынлап та, җәмәгать, менә шушы булган Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләре бетә икән, Алла сакласын, без инде бик куркыныч астында булабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә нигъмәтен бездән ала икән, моны башка беркем бирә алмый. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек нигъмәтен алды икән, күпме генә, нинди генә врачка йөреп, нинди генә дару эчеп, нинди генә операция ясатып карама, Аллаһ да сәламәтлек нигъмәтен синнән алды икән, моны беркем бирә алмый. Хоть Германиягә барып кара, хоть Америкага барып кара, хоть әллә профессорларга барып кара, дәвалый алмаячаклар. Чөнки нәтиҗә Аллаһ кулында. Һәм акчаңа, малыңнан бәрәкәтне алды икән, бәрәкәт нигъмәтен шулай ук нинди генә эшкә кереп карама, нинди генә сәүдә башлап карама, ул синең бармаячак. Чөнки Аллаһ алды бу нигъмәт. Аллаһ бирүче һәм алучы. Аллаһы Тәгалә бала нигъмәтен ала икән, шулай бит? Син берничек тә балалы була алмыйсың. Нинди генә операцияләр ясатып карама. Нинди генә дару эчеп карама. Була алмый. Чөнки Аллаһтан бар нәрсә дә тора. Ә карагыз, менә бүген без Аллаһ нигъмәте эчендә йөзәбез, гизәбез, шулай бит? Әмма күрә белмибез, күпме нигъмәтләр белән без чолганып алганбыз. Без секунд саен Аллаһның нигъмәт диңгезендә йөзәбез. Әмма аңламыйбыз, кем безгә шушы нигъмәтне бирә. Без уйлыйбыз, менә просто так бөтен нәрсә дә килгән, шулай булырга тиеш. Мин үзем эшләп таптым, мин булдырдым. Шулай бит, мин минлек чире белән авырып. Кемдер инде инкар итә, кемдер инде үзен таптым ди. Үзем ирештем, ди. Һәм менә Коръәнгә дә карасак, бик күп Аллаһның аятләрендә килә, Аллаһның нимәтләрен искә төшерегез, ди. Һәм бик күп газаплар килә башка кавемнәргә, ни сәбәпле? Аллаһның нигъмәтләрен инкарь итү аркасында. Әгәр дә без дә Аллаһның нигъмәтен инкарь итәбез икән, мин үзем эшләп таптым, мин үзем булдырдым, мин болай да тырыш, үземнең зирәклегем белән көненә 24 сәгатьнең 14 сәгатен эштә уздырганга күрә, мин шундый дәрәҗәгә ирештем. Нинди Аллаһ, аһа, биргән ди, хәзер ди дип Аллаһны инкарь итәбез икән, безгә дә Аллаһның газабы килергә мөмкин. Аллаһ Тәгалә бөтен шушы нигъмәтне алырга да мөмкин. Чөнки менә Карун да бит тәкәбберләнеп йөргән иде бит. Карун карагыз. Ничәшәр кеше аның теге сейфларын диек инде шулай мин. Аның сарайларының байлыклары тупланган сарайларының ачкычларын берничә хезмәтчесе тотып йөри. Шулай бит шаккаталар и аның кешеләре. Ничек моның хәтлек байлык җыеп булганына. Һәм ул аңа әйткәч, әзрәк кенә инде өлеш чыгар инде фәкыйрьләргә, байларга, сиңа бит инде моны Аллаһ бирде дигәч, ул нәрсә инкарь итте, юк ди, Аллаһ бирмәде ди. Мин моны үземнең гыйлем, тәҗрибәм сәбәпле ди, алдым, булдырдым ди. Һәм шушы тәкәбберлеге, мин-минлеге өчен аны җир йотты. Җир кисәк ачылды да, бөтен байлыгы белән Карун үзенең аңа иярченнәре белән җиргә төшеп китте. Ни сәбәпле? Мин-минлек. Мин булдырдым. Шуңа күрә, җәмәгать, менә кешене дә бит бүгенге көндә чакырасың, менә Аллаһка гыйбадәт кыл инде, башыңны сәҗдәгә куй инде, шөкер ит инде дигәч, кеше, Алла сакласын, нишли башлый? Аллаһны инкарь итә башлый. Кая? Нишләп миңа китереп бирми ул? Астагфирулла. Китереп бирсә, мин күрер идем, мин ышаныр идем ди. Моны бит үзем сәбәп кылып таптым ди. Ә, гафу ит. Ә кем сиңа шушы эшеңә барырга аяк биргән? Кемнең җиреннән йөрисең син? Шушы эшкә барып, зур уңышларга, профессорларга ирештем, теге зур итеп карьерный лестница буенча, баскыч буенча күтәрелдем. Әмма сиңа шушы карьера баскычы буенча күтәрелергә кем акыл биргән соң? Кем монда синең баш миеңә шундый фикерләр салып барды? Башкаларга белдертмичә сиңа монда гыйлемне кем салды? Ярар, мин дисең. Ә, онытасыңмы әллә, кемнең, кем биргән үпкә белән син сулыйсың, кемнең һавасын син сулыйсың? Мин, мин дисең. Шул мин-минлек белән шушы үпкән авыртып, үпкән сулый алмый башласа, хәтта искусственный аппаратка сулата торган аппарат куеп та булышмаса, кем сиңа ярдәм итә? Ә син һаман мин дисең. Бездән җәмәгать бер нәрсә тормый. Бөтен нигъмәт Аллаһ кулы астында. Менә шушы чирләгән вакытта гына акчаларыгыз, связьларыгыз, бай-бай дусларыгыз, үзебезнең дә акыл җитмәгәндә, берничек тә проблеманы чишә алмаганда инде без, ә, тукта, акчадан гына, миннән генә тормый икән дип, без ул вакытта уйлый башлыйбыз. Аллаһ, телебездә Аллаһ сүзе килеп чыга башлый. Әмма соң да булырга мөмкин. Чөнки үлем фәрештәсе килгәч, уже бөтен нәрсә күренә. Аха, дөрес булганнар икән бу. Коръән аятлары хак булган икән. Әмма инде тәүбә эшләре ябык була. Шуңа күрә йөрәк әле типкәндә, җаныбыз тәннән чыкмаганда нишләргә кирәк? Танырга кирәк шушы нигъмәтне Аллаһ Тәгаләдән икән. Чөнки Аллаһ Субхана ва Тәгалә карагыз, менә безне кисәтә Ибраһим сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ләин шәкәртум ләзиданнакум" ди. Әгәр дә шөкер итсәгез, ди, мин биргән нигъмәтләремнән инде канәгать булсагыз, ди, шөкер, әлхәмдулилла, бар нигъмәттә Аллаһ Тәгалә. Барысы да бар, шөкер дип, әлхәмдулилла, Аллаһ бирүче, биреп тора. Аның нигъмәтләре белән генә яшибез дип шөкер итеп, канәгать буласың икән, сиңа биргән нигъмәтләргә Аллаһ Тәгалә мин сезгә арттырырмын, ди. Әгәр дә вә ләин кәфәртум иннә азаби ләшәдид. Әгәр дә инкарь итсәгез, ди, мин биргән нигъмәтләрне, ди. Аллаһтан түгел, мин үземнеке, мин үзем таптым аны, бу мин үзем төзеп чыккан йорт. Но кем бирде соң сиңа мөмкинчелек төзергә? Кем эш бирде? Кем эшләп тә, эшеңнең нәтиҗәсе буларак сиңа хезмәт хакы, премия бирде, кемдер эшләп тә бит хезмәт хакы ала алмаска мөмкин, алдаларга мөмкиннәр шулай бит. Ә бит сиңа Алла Тәгалә бирде. Инкарь итәсез икән, минем газабым каты ди. Ә Коръәнгә дә бит карасак, Вазкуру ни'маталлаһи алейкум ди. Ни? Али Имран сүрәсендә шулай бит. Аннары Карасак, Мәиде сүрәсенә, Вазкуру ни'маталлаһи алейкум, сездә булган Аллаһ нигъмәтләре турында уйланыгыз, ди. Әхзаб сүрәсендә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү зкуру ни'маталлаһи алейкум, ди. Әй иман китерүчеләр, ди. Аллаһ сезгә биргән нигъмәтләр турында, ди, әзрәк ди, уйланыгыз, ди, гыйбрәтләнегез, ди. Һәм менә карагыз, бер аятта Алла Субхану ва Тааля әйтә, Нәхл сүрәсенең, менә бигрәк тә киңәш итерим шушы Нәхл сүрәсен укырга, чөнки бу сүрәне Нигъмәт сүрәсе дип тә йөртәләр. Менә бу Нәхл сүрәсен укып чыгыгыз бер тапкыр булса да. Әмма һәрдаим еш-еш кына сирәк-мирәк булса да, менә укып торсагыз, укып торсак, дөресрәге, бик файдалы. Чөнки монда Аллаһ Тәгалә бик күп үзенең биргән адәм балаларына нигъмәтен искәртә. Һәм шуның белән шуның хәтлек теге иманың тула. Һәм менә шушы Нәхл сүрәсендә дә 112 нче аятендә Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә мисал итеп китерә, Аллаһның нигъмәтен инкарь итүчеләргә нинди газап килүен. Аллаһы Тәгалә әйтә, Вә дарабаллаһу мәсәлән карьятән кәнәт әминә. Аллаһ Тәгалә мисал итеп ди бер җирлекне, бер шәһәрне китерде ди. Алар ди иминлектә иде. Мутмаиннән яътиһа ризкуһа рагадан мин кулли мәкан. Алар ди тынычлыкта, иминлектә иде. Һәм ризык ди төрле-төрле җирләрдән аларга килеп тора иде. Фәкәфәрат би ән'умиллаһи фәәзәкаһуллаһу либасул җу'i вәл хауфи бима кану яснаун ди. Һәм алар көферлек кылдылар ди Аллаһның нигъмәтләрен. Алар инкарь иттеләр ди Аллаһ аларга биргән нигъмәтләрне ди. Һәм без аларга нәрсә җибәрдек ди? Һәм Аллаһ аларга ди ачлык киемен кидертте ди. Ягъни ачлык җибәрде ди һәм курку биләп, биләп алды ди аларны ди. Менә бүгенге көндә дә җәмәгать шуңа түгелме икән, уйланыйк әле. Менә иминлек китте, шулай бит, кризис, бәяләр арта. Курку килде, куркып торабыз шулай бит, иртәгә нәрсә булыр икән? Иминлек китте. Бима кәну яснаун. Алар кылган гамәлләре өчен ди. Менә безнең кылган гамәлләребез өчен һаман да Аллаһның нигъмәтләрен инкарь иткән өчен мин-минләнгәнгә шушы азаплар килми микән безгә? Һаман бит Аллаһны таныйсы килми. Аллаһны танысак та, әлхәмдүлилләһ, шөкер дип әйтсәк тә, бердә Аллаһ Аллаһы Тәгалә яраткан гамәлләрне кылырга ашкынмыйбыз. Беләбез Аллаһ Тәгалә намаз укырга кушканны. Беләбез Аллаһ Тәгалә намаз укучыларны яратканны. Укыйбызмы? Юк бит. Ә үзебез һаман имин, рәхәт тормыш өмет итәбез. Тынычлык килер дип уйлыйбыз. Ничек тынычлык килсен, әгәр дә син Аллаһка бармыйсың икән? Ничек күңелеңә иминлек салсын, әгәр дә син Аллаһка якынаймыйсың икән? Ничек итеп Аллаһ Тәгалә сиңа иминлеген, байлыгын бирсен, әгәр дә син шөкер дип башыңны сәҗдәгә куймыйсың. Һәм бит менә догада да Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи беренче шушы нигъмәтеңне китүеннән, юкка чыгуыннан сакласаң иде ди. Һәм нәрсә ди? Икенче өлешендә ва тахаввули афиятик. Тәхәввүли афиятик, ягъни иминлегеңнең начарга үзгәрүеннән, ягъни иминлек юкка чыгуыннан. Иминлек юкка чыкса, иминлек үзгәрсә, нәрсә? Курку килә, шулай бит? Ягъни тынычлык бетә икән, димәк, курку. Менә бүгенге көндә дә иминлек бетте. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә бит, "Я Аббас ди, я амми Расулуллаһ, сәлилләһ афия, и Аббас ди. Аллаһтан да афия сора. Афия иминлек, тынычлык. Аллаһтан сорарга кирәк, иминлек бирсәң инде. Бигрәк тә актуаль бүгенге көндә. Күрәбез, нинди заманада яшибез, шулай бит? Һәм шушы дога да бигрәк тә кирәк. Вә тәхәввүли ни'мәтик. Ягъни иминлегеңнең начар якка үзгәрүен, иминлек бетүен. Иминлекне бит Аллаһ бирә. Дәүләт тә, патшалар да, президентлар да түгел. Юк, алардан бер нәрсә тормый. Алар бөтенесе Аллаһ коллары. Аллаһ идарә итә бөтен галәм белән. Раббым әл-афия, иминлек бирсәң иде дип ялварырга кирәк. Һәм нәрсә ди? Вә фуҗаати никмәти. Һәм газабыңның кинәт кенә төшүеннән сакласаң иде. Чөнки менә чынлап та сынау бит кисәк килә, шулаймы? Менә нормально гына йөрим, бац, сизелмәгәндә авыртып киттең, шулай бит? Нормально бернинди ни юк иде, онкология тапты. Күпме булды шундый яшь кешеләребез, кардәшләребез, шулай бит, йөгереп йөриләр, зур планнар белән яшиләр, хоп, онкология килде, ярты елда китте дә. Яки эшкә чыгып китә, инде кайтып керми бүтән өенә. Юл фаҗиасенә һәлак булды. Ягъни Аллаһның газабы кисәк килсә, бигрәк тә авыр. Сәламәт килеш, япь-яшь йөргән килештә кисәк кенә Аллаһның газабы килә икән, бик куркыныч, шулай бит? Һәм менә монда да дога безгә ярдәм итә. Нәрсә дип? Ва фуҗаати никмати. Шушы газабының кисәк килүеннән сакласаң иде дип. Һәм нәрсә? Ва җәми'а сахати. Һәм барча сине ачуландыра торган гамәлләрдән сакласаң. Чөнки Аллаһның ачуын иң каты чыгара нәрсә? Ул Аллаһка тиңдәшлек кылу. Аллаһ белән беррәттән башка потларга, сыннарга, башка иләһләргә табыну, бидгатләр кылу, көферлек кылу, әти-әнине рәнҗетү, туганлык җепләрен өзү, ялганлау, риба алу, риба, зина кылу, бүгенге көндә иң күп чирләрнең берсе шулай бит, Аллаһның ачуын чыгара торган. Риба алу, шулай бит, процентка акча бирү яки алу. Кем процентка акча бирү алудан туктамый икән, ди, белсен, ди, ул Аллаһка һәм аның Расүленә сугыш игълан итте, ди. Ә кем Аллаһка сугыш белән чыга, ул һичшиксез җиңелә. Шулай бит? Бу Аллаһның ачуын чыгара торган гамәл. Әмма бүгенге көндә кеше тиңдәшлек кыла Аллаһка. Ул акчага табына, ниндидер зур абзыйларга табына, ниндидер шайтан җеннәргә табына. Рибага күмелде, рибаны хәләл дип яклый, ансыз яшәп булмый ди. Һәм шуннан соң инде яхшы тормышта өмет итә. Җәмәгать, менә бу дога бүгенге көндә бик тә актуаль. Аллаһуммә инни әгъузу бика мин зәвали ни'мәти ва тәхәввули афиятик ва фуҗаати никмәтик ва җәмиә сәххатик. И Раббым, и Аллаһ, мин сиңа нигъмәтеңнең юкка чыгуыннан, иминлегеңнең начарга үзгәрүеннән, газабыңның кинәт килүеннән һәм сине ачуландыра торган бөтен нәрсәдән сиңа сыенам, синнән яклау сорыйм. Аллаһы Тәгалә барчабызга да тәүфыйк-һидәят бирсен. Һәрвакытта да шушы доганы кылып, иминлектә, тынычлыкта, Аллаһның нигъмәтләре өчен шөкер итеп, рәхмәтле булып, Аңа сәҗдәләр кылып, Аңа гына тәвәккәллек итеп, Аннан гына сорап, күңелләрне Аның белән генә бәйләп яшәргә Аллаһ Тәгалә һидәят-тәүфыйктан безне аермасын. Субханакаллаһ бихәмдик, әшһәду ан ла илаһ илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.